Балаларға компьютер ойыннарын шекләргә. Рөстәм Миңнеханов федераль тапшыруларының берсендә шундый тәкъдим белән чыкты. Отышлы ойыннар психикага зыян саламы? Кырыс адымнар ясарга кирәкме? Эфирда таянуның тас тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Килешмәгән чакта кызылга басасыз, килешкән чакта яшелгә һәм ак нейтралитет белгесе. Безнең белән элемтәдә әле психолог Динар Галлямов та булачак. Сезгә сүзне соңрак бирәбез. Рафил әфәнде, менә мондый закондагы үзгәрешләр күптән кирәк идеме? Чөнки компьютер уеннары күптән бар. Кешегә балаларга бигрәк тә зыяны турында инде сөйләп киләләр. Гомумән, нәрсәләрне үзгәртергә кирәк сезнеңчә? Менә мин уйлап торам, күптән кирәк иде. Менә минем өйдә шимбә, якшәмбе берсе 3 яшь, берсе 6 яшь. Аларга бабай да кирәкми, әби дә кирәкми. Бабай ашамыйм. Карусельне кабызмасаң, все бетте. Анда 60% башларына акыл сүзләр бирәләрдер. Ә бер 20-30% анда ярамый торган әбер бирәләр. Әле бу кичкенә балаларга инде карарга компьютерны играмда нәрсә генә юк. Менә мин бүген кирип чыккан идем интернетка. Анда 5-6 самые вредные дигәннәр. Ниләр? Кешене сикергә өйрәтәләр, кешене үтергә өйрәтәләр, кешене шартлатырга өйрәтәләр. Ну, ул бит инде әле уен гына бит әле ул. Әле анда кирип китсәң интернетта тагын нәрсә табырга була. Мин уйлап торам, чикләргә аңтырып Рөстәм Нургалиев бик матур әйтте бит инде, чикләргә кирәк. Нәкъ менә аның сүзләрен тәкъдим итик әле тамашачыларга да. Ул Тина Канделакига специальный гость тапшыруында әңгәмәдә әйтеп киткән иде. Бу барыбыз да белә инде Казандагы булган фаҗигадан соң бирелгән әңгәмә. Тыңлап үтик, аннан дәвам иттерербез. Я вообще не понимаю, как может человек в свободное время убивать других людей в виртуальном мире и от этого, ну, скажем так, эмоционально расслабляться. Ну, вы рассуждаете, исходя из ваших пониманий. Ребенок этого может и не понять. Но это интересно, это захватывает, тем более призы. Мы должны поставить фильтр. Вот нравится кому-то, не нравится. Все эти как бы вредоносные разные вот эти игры будут в прямой доступности. Это неправильно. А почему вы считаете, что это должно быть доступно, если это влияет на психику детей, влияет не только детей, но и взрослые превращаются в игроманов? Төрле фикерләр ишетергә туры килә. Султания ханым, чыннан да психикага зыян саламы бу? Кайбер балалар, мәсәлән, уйный, барысы да тәртиптә. Кемнәргәдер йогынтысы булыргамы, кемнә ничек урталыкны табырга? Гомумән, компьютер уеннарының тәэсире зурмы балаларга бүген? Компьютер уеннарының файдасы булган кебек, зыяны да күп. Монда инде төп кагыйдәләрне, гади генә кагыйдәләрне истә тоторга кирәк. Күбрәк тә әти-әниләргә баланың никадәр күпме вакыт компьютерда утыруын, нинди уеннар белән мавыгын күзәтү астына алырга кирәк әти-әниләргә. Әлбәттә, баланың ныгып бетмәгән психикасына моның зыяны бик күп. Нинди уен уйнауга карап, һәм дә инде күпме утыруына карап. Баланың хәрәкәте кими, күзләренә зыян килә, һәм дә инде баш миенең хисләр өчен җавап бирә торган өлешенә, уку өчен җавап бирә торган өлешенә, һәм дә инде хәтер өчен җавап бирә торган өлешләрен үсешен туктата менә бу компьютер уеннары. Бунда төп фикер яңгырады инде. Хәзер без менә компьютер белән турыдан-туры эшләүчеләргә дә сүзне бирик әле. Безнең Рафил менә уеннарда менә төп асыл нәрсәдә? Анда мәсәлән атышуда кемнәрдер әйтә, шулай ук энергияны чыгара да бала, аннары тормышта инде мәсәлән ул тыныч кына йөри дип. Менә бу дөресме? Гомумән уеннарда нинди мәгънә салынган? Уенның төп асылы булып ул күз аллаучы сюжет тора. То есть ни өчен дигәндә, менә кеше бу тормышта, физик тормышта эшли алмаган эшләрен эшли анда, була алмаган җирләрдә була. Һәм, например, мәсәлән, тарихи булган история, то есть тарихи булган сугышларда, например, сугышып, теге үзе бабалар нинди ситуацияларда булган, шуны күзаллап уйнап чыга инде. То есть ниндидер булса да нәтиҗәгә килә. Ләкин файдалы яклары да бар монда. Монда ничектер барыбер урталыкны сакларга кирәктер. Кемдер, мәсәлән, шул ук Бөек Ватан сугышын компьютер уеннары ярдәмендә өйрәнгән. Минем мәсәлән бер танышым бар, ул инглиз телен дәрестә түгел, нәкъ менә шундый уеннардан чыгып өйрәнгән. Димәк, файдалы ягы да бар. Ләкин менә кайда шикне табырга икән? Динар Галлямов безнең белән элемтәдә. Сез аңлатып китсәгез иде. Менә кемнәргә ярый компьютерда уйнарга, кемнәргә ярамый? Нинди балаларга ул тәэсир итә, нинди балаларга тәэсир итмәскә мөмкин? Ну, мен калса инде ул балаларның психикасына карап, кешенең психикасына карап кирәк инде монда. Мәсәлән, әти-әниләр үзләренә карыйлар микән уйнаганда, или балалар белән шөгыльләнәләрме алар? Мәсәлән, бала мультфильм карый, нәрсәгә ул мультфильмга китә?
гаиләдә ничек анда нинди һава тора, ни өчен телевизорга китәләр, ни өчен телефонга китәләр, әти-әниләре үзләре утырамы телефонда, утырмыймы телефонда, алар үзләре кызыксынамы балаларның үзләренең үсеше турында. Или ләкин телефон бирәләр дә, давай син берәр нәрсә шунда эшлә, безгә главное комаучалама, без анда әзгә ял итәбез, потому что әти-әниләре эштән кайталар, и аларның балаларга вакытлары калмый, бәлки балаларга көчләре дә калмый. И шуңа күрә инде алар телефон тоттыралар да, мин үзем дә ике баланың әйтсе, миңа да бик авыр, ләкин мин үземне ничектер барыбер тырышам балалар белән шөгыльләнергә, аларны да уйнарга, уенчык алып, именно миңа кызык булган уенчыкларны аларга. Телефон гына түгел, мәсәлән, миңа кызык, мин бала белән нәрсә белән уйныйм, мәсәлән, пульт белән йөри торган машина белән уйныйм. Шуны алам да балалар белән шуны уйныйбыз без. Үзем әти буларак, үземә сораулылык алам да, шуның турында эшләргә тырышам. Ләкин монда бит әле икенче ягы да бар. Тыйсаң балаларга, алар барыбер кызыга, аңа башкалардан күреп, ул мәсәлән өйдә булмаса, шул мәктәптә, анда мәктәптән соң, хәтта уку вакытында да менә мин безнең укыган вакытта дәресләрдән качып компьютер залына баралар иде. Ул бит инде ниндидер бер чор булып ала, барыбер һәр бала да аның белән иртәме соңмы танышадыр. Менә Рөстәм Миңнехановның әңгәмәсендә дә фильтр дигән сүз яңгырады. Раил, чыннан да ниндидер шикләүләр кертү, бәлки әлеге мәсьәләдә чыгу юлдыр. Чөнки тыйып кына мен бөтенесен балта белән чавып кына дип әйтик инде, монда бу проблеманы хәл итеп булмыйдыр мөгаен. Юк, әлбәттә, бу бик катлаулы тема беренчедән, икенчедән, әгәр дә фильтр дибез икән, без инде ул вакытта ясалма интеллектны күз алдына китерәбез. Шул ясалма интеллект, анда мәсәлән экранда, видеода, YouTube'лар анда порномы, порно түгелме, тагын нинди менә шундай берне бетәсен күрә. Шуңа рәвешле мөмкин һәр вакытта тышканның хәрәкәтен, кулның хәрәкәте никадәр агрессив буламы, койларда нинди эзләү системаларына әсәр эзли, аларның бөтенесен система бер караганда күзәтеп бара һәм ниндидер фильтрны куллана башларга мөмкин. Кешенең ничек эшләүгә яисә чынлыкта ул корал эзли икән, ату белән шөгыльләнә һәм башка бит система шунда ук ниндидер хезмәтләргә аны хәбәр итәргә дә мөмкин. Мәсәлән, IP адрес, MAC адрес буенча андай бердән ясарга катлаулы түгел, ләкин никадәр реаль аны бит әле алдалап та була, системаны да, компьютерны, техниканы да. Бездә күп очракта аны алдылар да. Әлбәттә алдарга була. Монда бөтенләй икенче әйбергә игътибар итәргә кирәк дип уйлыйм. Мәсәлән, без туганнан алып үлгәнчә кадәр дөньяны танып беләбез. Бар реаль дөнья, бар виртуаль дөнья. Без элек өйрәнгән инде реаль дөньяны танып белергә, өйрәнергә, социумда кешеләр белән аралашырга. Әмма дә ләкин шул вакытта хәзер вакытта виртуаль дөнья бар. Виртуаль дөньяда ул инде үзенең образлары, сыйфаты буенча реаль дөньяга якынлаша. Безнең мультгеройлар, уен геройлары, алар менә футбол уйный икән компьютерда, алар инде кай вакытта футбол трансляциясын карап утырган кебек, бит аның сыйфатына карап, әгәр дә без махсус системалар кулланабыз икән. Шуңа күрә кай вакытта аеруча безнең әгәр дә эшләмнәр ки уйный икән, анда компьютер экранда гына түгел бит, башка төрле уеннар да бар. Бу вакытта балалар виртуаль дөньяны реаль дөнья аера башламаска мөмкин. Менә шул, иң куркынычы шул да. Менә нәкъ менә хәзер барыбер компьютер уеннарын ярый тыйдылар ди. Телефон бар бит Раил менә. Телефоннан бары кутылып булмый. Барыбер бала ничек кенә теләмәсәк тә, без теләсәк тә әлеге проблема белән очраша. Менә гомумән әлеге йогынтысын ничегрәк шикләргә маны, бөтенләй тыяргамы, дәүләт дәрәҗәсендә башкарылырга тиешме бу? Әле һәр әти-әни үзенең тәҗрибәсеннән чыгып манда эшләргә. Менә кем эшләргә, кем шөгыльләнергә тиешме белән? Беренчедән, менә ниндидер проблема булса, бездә иң беренче тыярга дип әйтәләр. Минемчә бу дөрес түгел, чөнки тыеп, мәсәлән, бер уенны тыябыз икән, бала инде икенче уенны установить итеп анда уйнарга мөмкин. Инде менә сорауга килгәндә, шуны әйтәсем килә. Хәзер күп уеннар булган сайын, аны яклау формалары, яклау приложениелары да бар. Мәсәлән, родительский контроль дип атала торган бик күп приложениелар бар. Әлбәттә, инде бу әзрәк теге мәктәп балаларына кагыла, теге кече балаларга. Аларның телефоннарына ул приложениене куярга була да, менә шикләргә була. Тыю түгел, шикләргә. Син мәсәлән кайбер уеннарга үзең белгән, аны установить итер өчен бала синең әти-әниеңнән рөхсәт сорый. Теге килеп сорамый, әлбәттә сиңа монда уведомление килә, шушы уенны. Син аны карыйсың да, балага ярыймы ул уен, юк микәнен, син одобрить
дигән кнопкасы бар, шуңа басырга мөмкин. Әгәр инде син әзрәк шикләнәсең икән, ул уенга көненә мәсәлән 10 минут биреп карарга мөмкин. Менә бала ничек кирип китә бу уенга, шуннан син баланың психологик ягын анализли аласың. Менә безнең президентыбыз да шул фильтр турында сүз алып бара. Аның интервьюсында бер дә тыю дигән сүз юк. Фильтр бар. Һәрбер әйбердә контроль булырга тиеш. Менә Мансур әфәнде килешми фикер белән. Монда чыннан да башка юл эзләргә кирәкме? Башка юлдан түгел, бергә килешеп бетәсем килми. Бүгенге көндә безнең ата-аналарның компьютерның белүе балаларга караганда кимрәк күп очракта. Рельс контроль дигән әйберне куйган вакытта балалар ата-анага караганда яхшырак беләләр. Алар әтиәнисенә куярга мөмкин ул рельс контрольне үзләре әйләнеп үтәчәкләр шул вакытта. Кызганча каршы бүгенге көндә ата-аналар балаларга караганда бу мәсьәлә нәзрәк өйрәнгән, нәзрәк беләләр. Балаларның төрле әйләнү юллары күбәя, шуңа күрә. Ә менә башка итил мисалларын кулланып буламы, юкмы бу хакта рекламадан соң? Татарстан Яңа гасыр телеканалында Таяны нуктасы тапшыру компьютер уеннары турында сөйләшәбез. Рекламага киткәнче инде күпмедер фикер яңгырады. Мансур әфәнде, менә компьютер алдында утыручы һәм шул ук мәсәлән атыш уеннарын уйнаучы барлык бала да куркыныч түгел бит ул. Менә ничек аерырга аларны? Кемгәдер мәсәлән шул ук компьютерда уйнарга ярый һәм тормыштагы мәсәлән монда инде фикер яңгырады. Тормыштагы агрессияне мәсәлән ул уенда чыгара, ә тормышта исә мәсәлән инде яхшы гына үзен тота дип. Менә шулай кая урталыкны? Бу сорауга миңа калса күбрәк психологлар җавап бирә. Компьютер уеннары белән турыдан-туры эшләгән кеше буларак, компьютерда эшләгән кеше буларак үзегезнең менә фикерне әйтегез. Компьютер каршында утырып уйнаган бер гайбер ике балага ике төрле тәэсир итәргә мөмкин. Аны читтән торып берничек тә әйтеп булмый, бу балага яхшы булачак, начар булып әйтеп булмый бер кайчанда. Моны миңа калса күбрәк барыбер инде ата-аналар карарга тиеш, ничек барганын, нинди уенны күбрәк уйный бала, кайсы уенда уйный, уйнаганнан соң үзен ничек тотуын баланы карарга кирәк. Шул вакытта безнең күпчелек ата-ана кызганча каршы балаларына үзе начар пример бирә. Менә соңгы вакытта кичкенә кызым бар, уйнарга чыгабыз, площадкага нигә кыз белән чыгабыз. Мин аны белән чыгам, да атынчыкта атындырам, егылмагай дип артыннан йөгереп йөрим итәм. Ә күп ата-ана чыга да, баласын площадкага җибәрә дә, үзе шул ук телефонны ябыша, Instagram, бөтенесе шунда. Шуннан күреп балалардан күрәләр, балалар шунда кирип китә, балаларның нәрсә эшләгәнен игътибар итмиләр ата-ана. Кытайда дәүләт дәрәҗәсендә, мәсәлән, инде үзгәрешләр керткәннәр. Анда кичке 10-нан иртәнге 8-гә кадәр уйнарга ярамый. Һәм балалар әгәр дә ниндидер менә шул уеннарда теркәлә икән, һәрберсе паспорты белән, анда инде хәтта түләү мәсьәләсендә дә шикләүләр бар. Рафил әфәнде, бездә мөмкин күренешме бу? Бездә шикләүләр белән генә һәм нәкъ менә шул ук ниндидер урап узу юлларын тапмыйча гына эшләп буламы, әллә безнең илдә андыйны башкарып булмыймы? Уйлап торам, буланы эшләргә дип уйлап торам. Менә бетерергә компьютер уеннарын, менә әйтә бит, реаль әйбер түгел инде бүген көндә. Бүген без бөтен халык белән кирип киттек инде бу компьютер уеннарга. Шикләргә була үтерешләрне, наркотикны, бер-берсен кыйнаганнарны, ниләрне алар шикләргә була. Может быть, шикләргә кирәктер шул паспорт белән кирергә, ни белән кирергә, карарга. Аннары әтиәниләрдән ишетер күбрәк карарга тиешләр. Аннары без мәктәптә дә бераз онытып җибәрәбез. Мәктәптә укытабыз. Башка акыллырак сүзләрне кертү өчен, уйларны кертү турында хәзер укытучылар да бераз кырыйда басып торалар. Безгә кирәк егы, без булырга тиеш. Лучше егы мәктәптә, нидә Казанда, например, воспитание дип әйтегән, без аны карарга кирәк бит инде. Мин уйлап торам, шикләргә була, кирәк даже, например. Һәм әле монда тагын бер момент бар бит, персонификация дигән һәм шул ук махсус ниндидер хезмәтләр тикшереп торырга тиешме Раил моны? Менә шунда да безнең бит инде күп кенә оешмалар бар, дәүләт дәрәҗәсендә шул ук һәрбер адымны, менә бу Казан фаҗигасе дә күп кенә безнең менә җитешсез якларны ачып салгандыр бәлки. Шул ук корал табу ягыннан анда, мәсәлән, ул бит инде анда коралларын саткан, үзенең ниндидер аның моңа кадәр дә булган адымнары ярдәмендә эзлеклелекне табып була иде дип әйтәләр. Шуннан да безнең бу хезмәтләр ярдәмендә тикшереп карап буламы аны шул ук мәсәлән тыюда уеннарны, уеннар дәвамында нәрсәләр эшләгәнен тикшерүдә? Әлбәттә моны була, тикшерергә дә иң беренче чиратта мөгаен компьютер технологияләрен программа җитештерүчеләрне бу юнәлештә контрольны, тотуны, фильтрны ясауны дәүләт дәрәҗәсендә әйтергә мөмкиндер.
Әмма дә ләкин без инде теләсә кайсы компьютерны алабыз икән, аның менә әйткәнемчә MAC адреслары, IP адреслары, аларны шулай теркәү мөмкинлеге бар. Интернетта без тоташкан чагында статик IP адрес буенча, динамик IP адрес буенча шулай ук кайдан нинди юллар үтеп, нинди маршрутизатор аша үтеп, менә бу юлларның бөтенесен күзәтергә, контрольдә тотарга мөмкин. Чөнки кеше интернет куллана күп кенә уеннарны уйнаган чагында. Әмма дә ләкин уеннарның бар локаль вариантларда ул интернетка ташмый, бер тапкыр алды, ул үз дөньясында бикләнеп уйнап утырырга мөмкин. Һәм әгәр дә әти-әнисе менә шул вакытта тәрбия булмаса, баласын күзәтмәсә, игътибар булмаса, ул шушы дөньяда кирип китеп бикләнеп утырырга мөмкин. Беркем белмәскә дә мөмкин аның ни өйрәнгәнен, ни уйнаганын һәм халәтен. Һәм кемдер әле, мәсәлән, шул ук балалар әти-әниләренә дә, без әйттек бит әле, әти-әниләр начарак белә дип, балаларына караганда, мин аның файдалы мәгълүмат алам дип. Чыннан да бит инде бөтенләй дисәң, ул аннан инде мәгълүматны алмый да калырга мөмкин. Рафил, менә уңай һәм тискәри яклары компьютерның һәм менә бу уеннарның балаларга ниндирәк? Тамаша алдында ук әйткәндә, апабыз әйтте, никадәр яхшы ягы булса, начар ягы да бар дип. Яхшы якта килгәндә, төрле жанрлы уеннар бар. Например, безнең мин үзем белгәнчә бер пример, бер уен бар инде. Анда полностью өйрәтә, например, кораллар ничек вообще собираться ителә инде, ничек нәрсәдән торганы, аларның характеристикалары, ничек итеп вообще кулланырга инде. Кешеләр армияда бит инде күбесе даже күбесенең автомат тотканы да юк инде, тотмыйлар да. Шуңа күрә менә шул Кемгәдер тискәри яктан йогынты ясамыймсың бу киресенчә? Ну, ул әгәр дә тискәри йогынты ясаган икән, ул кешенең, значит, башы белән, ну, то есть, ну, кара кирәк, аның психологический состояниесен, тормышын инде. Минем примерда ондай, например, никән юк инде. То есть, аралашкан кешеләр дә, теге дуслар да, танышлар да, ондай йогынты ясаган ниләр юк. То есть, реаль дөньяда да бер халәткә, бер гәйбергә ике бала, икесе икеле караша булырга мөмкин. Ачыкларга буламы, Солтан Ханыман, алдан ук. Алдан ук менә кемнәрнедер балаларны, мәсәлән, моңа катгый рәвештә компьютер алдында утырырга тыела дигән очраклар бармы? Һәм алар белән берәр инде эш башкарыламы? Тыела дигән очраклар юк. Чикләү дигән очраклар бар. Әти-әни үзе күзәтүе нәтиҗәсендә баланың никадәр бәйлелеген һәм никадәр мавыгын күзәтеп, моны булдырырга була. Әгәр дә бала ирекле рәвештә күпмедер вакыттан соң шул уеннардан аерылып китә алмый икән, әгәр дә аны аерып алганда, әти-әни нинди дә булса агрессия күрсәтә икән, монда эмоциональ яктан киеренкелек, тынгысыз йокы, төнге йокының тынгысызлыгы, йоклый алмау, булар барысы да шушы баланың нинди дә булса психикасында тайпылышлар бар икәнен күрсәтә. Шуның өчен кичектермәстән әти-әниләргә мөрәҗәгать итәргә кирәк, белгечләргә. Һәм дә инде яшь үзенчәлеген истә тотарга кирәк. Бала әгәр дә үз аңында түгел икән, әле аның яшь үзенчәлегенә карап, хәзер бит 3 яшьлекләрдә дә 2 яшьлек балага да телефон тоттыралар, 4 яшьлеккә дә тоттыралар. 7 яшьтән дә иртә балага бирергә ярамый андый уеннарга кертергә. Әгәр дә керттең икән, 8 яшьтә 15-20 минут булырга тиеш аның. Көнгә 9-10 яшьтә ул булырга тиеш 25-30 минут. Ә инде аннары соң өлкәнрәк яшьләрдә 45 минут, 12 яшьләрдә. Әгәр дә шуны күздә тотып балага бирдең икән телефонны, ул бит аны чүплектән алып кайтмый, компьютерны да, телефонны да бирдең икән, аның кагыйдәләрен өйрәтергә кирәк балага. Этикеттеләр инде, куллану кагыйдәләре була икән, әгәр дә ул балага көндәлек төзелә икән, һәм бу бала шушы көндәлек буенча, шушы режим буенча үзе контрольдә тотып уйнап, һәм инде уеннан чыга ала икән, менә бу очракта инде баланың психикасы белән барда тәртиптә дигән. Күп очракта компьютерга кирип китеп, инде үзенең бөтенләй реаль тормышын онытыладыр. Алар онытыла. Ниндидер альтернатив чаралар табыламы? Теге Шуны әйтмәкче, альтернатив чараларга килгәндә хөкүмәт ягыннан да, әти ягыннан да, менә һәрбер уенның, интернетта буелган уенның чат дигән әйбере бар. Андагы кергән уенчылар менә шул атыш уеннарында, шул чатта уйнаган дәвердә алар аралашалар. Менә шул аралашу бала нәрсә язуыннан чыгып, шуны анализлап, психологлар ягыннан, хөкүмәт ягыннан дөрес анализлап, без баланың ничек уйнаганын һәм нинди теләк белән уйнаганын билгели алабыз. Әгәр менә бу системаны анализировать итеп дөрес ясасак, безнең баланың менә бу виртуаль тормыштан хәзерге тормышта ничек күзаллавын без анализлый алабыз. Шуңа карап инде аннары менә баланың шундый
тормышта, хәзерге тормышта инде шундый әйберләр ясый аламы, юкмы икәнлеген без билгели алабыз. Шуңа күрә менә бу шартларны контрольгә алырга кирәк һәм шул кәдәшләргә кирәктер дип уйлыйм. Контрольдә тота алмый. Монда Хөкүмәт өлкәсендә дим. Хөкүмәт төтү монда менә бу уенны ясаган ясалма интеллект ул үзе ачыклый алса, ул күпкә яхшы. Ләкин уеннарны оештыручылар ул бизнес аерым. Аларга бу уеннарны тыю һәм ничектер шикләү аларга уңай түгел. Шуңа күрә алар төрле юлларны эзләячәк. Инде ничек бар шулай дәвам иттерергә, чөнки зур акчалар анда бит менә без бу Казан фаҗигасы мисалында да күрәбез. Ул нәкъ менә шул ук коралга акчаны нәкъ менә шунда алып барган. Рафил әфәнде, монда тагын бер мәсьәлә бар бит әле. Шул ук мәсәлән без монда әйттек, корал алу мәсьәләсен тикшерделәр дип. Аннары яшен арттырырга кирәк дип корал алуның. Менә бу фаҗигага әйләнеп кайтабыз инде без. Шул ук компьютер уеннарга бәйләнешен дип. Менә нинди нәтиҗә чыгарып була? Без бит инде барыбер әлеге вакыйгалардан барыбер киләчәктә ниндидер үзгәрешләр көтәбез. Менә нәрсә бүген үк һәм хәзер үк кичектергесез ясарга кирәк. Менә мин уйлаганча, компьютерда бит анда секталар бар, әллә нәрсә бар. Аларны ничектер тыярга кирәк. Аны хөкүмәт тыярга тиеш. Хөкүмәтнең службалары бар. Карагызлар бит. Яшь 14-15 яшьлек кызларына баралар, егетләрне баралар да 10-нчы этаждан сикерәләр. Менә шундый чатларны, Контроль бар. Юк, махсус хезмәтләр службалар алар бар, эшли, ләкин аларның эше эффектив түгел булып чыгамы бу чакта? Юк, аларның эшлиләр, алар әс. Алар бөтен балаларны бөтен сөйләгәннәрне ала алмыйлар алар. Ничектер аларга система кирәк, конечно, наркотик турында контрольгә тиеш, мылтыклар турында, взрывчатка турында бөтенсе контрольдә булырга тиеш. И чуть-чуть булса, конечно, полицияга хәбәр биреп, барып, карап, нәрсә була. Менә шулай булмасы. Ул бит әле шул карагызлар, бу Казан егетенең шул 1-2 ел элек та бер егет шунда бергә аның белән укыган егет хәлак була. Ул бит хәлак булганда әйтеп китә, мин күтәрәсем килми дип. Значит, буларның виртуаль башында уже нәрсәдер булган икесенең дә. Бу егетнең дә, следствие бара, следствие күрсәтер инде аның кая барып чыкканын. Мин уйлап торам, монда интернет, компьютерлар, игры бөтенсе моның башында булган дип уйлап торам. Наркотик юк аның канында, аракы юк аның канында, Берәй-бер юганың психопатный әйберләр юганың канында, значит, аның башында булган. Бәлки бу безнең җәмгыятьнең ниндидер әле беренче адымы гынадыр, моңа таба бар. Моны уйлыйсыз, киләчәктә шул компьютер уеннары, телефон йогынтысы, ул балаларга шулай ук шундый тәэсир ясармы? Әллә менә сез инде компьютер белән тагын бер тапкыр кабатлыйм, очрашкан кеше буларак, әгәр дә аны уңышлы файдалансаң, аны бары тик менә уңай һәм дөрес яктан гына файдаланырга була. Әгәр дә кеше менә бу чаманы белми икән, ул инде аны барыбер ничектер тискәре яктан да файдаланыр. Компьютер әйткәнебезчә көннән-көн безгә күбрәк кирип бара. Тормышка, хаятка һәрберебезгә. Алга таба аның йогынтысы тагын да артачак кына, кимер дип көтеп булмый. Бу очрактагы менә кайбер әйтәр, инде дәүләткә эшләр тиеш, дәүләт моны эшләргә тиеш, аны дәүләт кенә эшләп бетер алмый. Дәүләткә генә бөтен әйберне иеп куйган очракта һәрвакыт бөтен әйбер ул бер әйбер дә килеп чыкмаячак. Ул безнең үзебездән дә тора. Әйтәм, шу үземне примердан әйтә алам, үзебездән чыккан балага әзрәк уйнарга чыкканда бала белән уйнарга кирәк. Шул әгәр ни дәүләткә менә аңа төзеп биргәннәр икән, уен площадкасы чыксын, уйнасын. Бетте китте. Минем эшем шуның белән бетте. Мин балага менә телефон тоттырдым, миңа гына бәйләмәс, мин эштән кайттым, ардым. Алай дип булмый. Үзебездән дә күп әйбер тора. Дәүләт белән бергә үзебезгә дә үзгәрергә кирәк. Шулай. Аңа буламы балага менә бу уеннар ярамый, тыелган, аларның ахыры. Балага һәрбер аңлатырга була. Аңлыймы балалар әйтеп кенә? Аңлый. Әйткәнне, әти, әни әйткәнне, чөнки бала өчен әти, әни авторитет. Без әгәр дә шулай итеп үстергән икән үзебезнең балабызны, без авторитет булган очракта бала аңлый, тыңлый. Кечкенә балаларга аңлатырга була. Әгәр дә инде ул үсмер чорда икән, әгәр дә әти, әнинең авторитеты булмый икән, бу очракта инде ул аларга каршылык итеп уйнаячак. Компьютер уеннарын шикләүдә, Раил, һәм тыюда нәрсә таян ноктасы булырга мөмкин? Иң беренче чиратта нинди булса билгеле бер система булдырга кирәк. Монда психология хезмәтләре дә, монда шулай ук интернет күзәтүчәнлектә, монда программистлар, технологлар да, уен ясаучылар да, компьютер җитештерүчеләр дә, гомумән аның билгеле бер системасын булдырга кирәк. Бала туганнан алып, без әле
18 яш тулып киткәчтен дә кешенең психологиясына не зыян килер мөмкин. Без балаларына түгел, икәнне дә 40-50 яш тулгачтан анда акча салып нитеп, шайтып бик күп акча торган бар. Бу психология, психика булганда, димәк, мин инде әйткән бар, гаилә институты булырга тиеш һәм менә бу билгеле бер система, бу барлык кагыйдәләр ул безнең яшәү рәвешенә әйләнергә тиеш. Бу очракта инде мондай проблемалар аның кадәр зур булмас һәм җәмгыять ныграк яшәрә үсәчәк дип уйлыйм. Һәм кайбер табиблар әйтүенчә, компьютер уеннары белән мавыгуналар алкоголизм, тәмәке тарту һәм шул ук наркомания белән тиңлиләр. Шунлыкта исә менә бу чикләүләр һәм тыюлар файдага булсын дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.